22 майда халыкара биологик күп төрлелек көне билдәләнә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт курсаулыгы өлкән гыйльми хезмәткәре Зөлфия Абдуллина. Һаумыгыз, Зөлфия Тагатовна. Һаумыгыз. Зөлфия Тагатовна, ошо арала һуңгы елларда Башкортстанның биологик күп төрлелеге тагыла артты тиһәк була. Безгә зубрдар исәбенә артты. Нисек уйлыйсыз, улар безгә Башкортстанга өйрәнеп китә алдымы? Беренче кышланып бит инде хәзер. 2023 елда Башкортстанга зубрдар кайтарылды. Ни өчен Башкортстанга? Чөнки галимнәрнең тикшеренүе буенча зубрдарның һөяктәре табылган безнең Башкортстан биләмәһендә һәм Уралда. Шулай ук Шүргәнташ мәмерияһендә табылган билдәмәләр залында табылган зубрдарның хүрәттәре. Ягъни улар бездә яшәгән кысанда. Бездә элек яшәгән, бездә булар элек яшәгән югалган төрдәрне яңадан кире кайтару проекты рамкасында эшләнелгән. Bundan 20 мең ел элек бында Башкортстан биләмәһендә улар гадәти хәл булган, гадәти төр булгандар. Тик бына 15 мең ел элек нишәптер кәм ягына киткән, бага инде төрле факторлар сәбәпсе булган, климат факторлары, шулай ук кеше эшмәкәрлеге факторлары, шуннан тора бара безнең биләмәләр улар бөткәндәр, бөтенләй бөткәндәр. Һәм моны кайтарылды улар. Кайтарылды, улар Беловежская пущаннан кайтарылды, Белоруссия шулай ук бүткәйне. Бөтә илдә калгайны бөтәһе 48 баш. Ул калган зоопаркларда һәм частный биләмәләр тибез, кешенең биләмәләрендә генә калгайны. Шуннан безнең дәүләт һәм табигать һаклаучы эшмәкәрләр һәм галимнәр тырышлыгы аркасында шундай проект булдырылды, бүткән төрдәрне кире кайтарырга дигән. Ошо проект рамкасында кайтты ул безгә ошо зубрдар. Тәүзә декабрь-май айында 9 баш кайтарыла, шуннан декабрь айында тагын 9 баш, 8 баш булаулары туа. Валерда тоталар, уларды бик һәйбәт итеп карыйлар. Шуннан булар безнең климатка күнеккәч, шуннан инде кырагай табигатькә сыгарылалар. Кала өс инә һәм бер булауына кала. Иркенлектә инде бу зубрдар үзләрен бик һәйбәт тоялар, безнең кылганды бик яраталар һәм таралып китәләр. Бына уларның ханы 31-гә йетте. Быел тагын кайтарылды. 6 баш, 5 инә һәм бер ата. Шулай итеп, улар бездә үзләрен һәйбәт тоялар. Өйрәнеп киләләр кимәк безнең Башкортстанга. Өйрәнеп киләләр. Киләсәктә инде зубрдарның ханын көтүен 50 башка йеткергә, чөнки үзләрен һәйбәт тояндар өчен, куркыныс уларда битү куркыныс янамаһын өчен, уларның ханы 50 баштан кем булырга тиеш түгел. Бына кеше эшмәкәрлеге аркасында ошо биологик төрдәр юкка сыга. Кеше эшмәкәрлеге уларның яшәгән урындарын бетерә. Шуның аркасында бына тагын мисал әйтеп китергә кирәк. Пржевальский ата шулай ук бүткәйне тик зоопаркларда гына калгайны. Ошо дәүләт эшмәкәрлеге, галимнәр һәм табигать һаклау оешмалары тырышлыгы менән уларда үрсетелде, курсаулыктар гаибәрелде, ошо зубрдар күк һәм уларның башы йетте. Бана Пржевальский атының ханы йетте 25 мең, 30 меңгә, а зубрдарның ханы 8 меңдән артты. Шулай итеп, бүткән төрдәрне яңадан кайтару проект алып барыла. Шулай ук әйтеп китәм килә. Башкорт дәүләт курсаулыгында кайтарылган маралдар. Улар инде 50 еллардан килгән проект, шулай бит. Һәм уңышлы проектларның бере дип әйтергә мөмкин. Уңышлы проекттар, шулай ук кеше эшмәкәрлегенең һөҗүмтәһен күрсәтмәкче булам. Ошо маралдарның мисалында. Маралдар галимнәрнең тикшеренүе буенча ачыкланды. Улар элек безнең Башкортстан биләмәһендә яшәгән булгандар. Һәм үзләрен буларның яшәү урыны булган. Яшәү
урындары ошо кишинин эшмәкәрлеге аркасында биотоп дибез бит инде. Шулар юкка сыгарылгас, уларда юкка сыкканда бунун бары 100 ел элек биткән. Бына бездә эшләп киткән бик зур галим Кириков бар. Бына ошо Кириков язганы буенча 100 ел элек кенә биткәндер. Шуннан Нисә баш кайтарылган улар тәүге тапкыр? 41 елда кайтарыла. 41 елда тиме кайтарылганда. 39 баш кайтарыла. Ә бүген улар ине калганы инде аталары. Шуннан инде китә үрсеп, ошолар башта Валерда тотыла. Шуннан инде сыгарыла иреккә. 41 елдарда шуннан уларның ханы 50 елга тиклем 350 арта. Улар үзләренең элекке яшәгән урынына кайтарылды булды бит инде. Бик һәйбәт тоялар. Бана кешенең курсаулыкты япканнан һуң уларның башы кәмеп бетүгә бетәләр инде. Тагыла хәүф янага, хәүф янай бетү. Беренче башкына кала. Шуннан 58 елда яңынан курсаулыкты асканнан һуң уларның башы тагын арта башлай. Һәм 2 елга инде уларның башы 1000 башка итә, ситкә таралалар. Ни өчен бана ситкә тарала? Һәм үзләрен бик һәйбәт тоялар. Курсаулыкта ни өчен ситкә таралалар? Чөнки бана тар була башлаймы уларга билем? Биология фәннәре буенча биологическая емкость дигән нәмә бар. Димәк, ошо яшәгән урын күпмедер башта хәйдәра, калганына конкуренция диде. Яңа көтүлек кирәк уларга. Әйе, уларга адык yetişмәй башлый, шуннан күбәйеп китәләр, сирдәр барлыкка килә башлый. Шуның аркасында уларга яңа биләмәләр кирәк. Шуңа күрә ситкә таралалар, ситтә үзләрен бик һәйбәт тоялар безнең Урал тауҙарында бит инде. Шулай итеп уларның баштары арта. Ягъни быел әйтә алабыз, Башкортстанга маралдарның кайтарылуына һәм уларның ханы тергеҙелеүенә 55 ел. Шулай 41 елдан башланган проект. Үҙемде дауам итеп тагын әйтмәксе буламын. Бына 2000 елдарга яңынан кәми. 2000 кадал китапка индерелә, бөтә барлыгы икән Башкортстанда 100 башканы торып кала. Шуннан 1000 баштан 100 башкала кала. Шулай кала кешенең эшмәкәрлеге бына ошында мисал булып тора. Кешенең зыяны, биләмәләр юкка сыга, уларның яшәгән урындар юкка сыга. Шуның аркасында йырткыстар күбәйде. Йырткыстар бик күп ашанылар. Әйткәндәй, бына һез беренче тапкыр әйткәнегез булды, Башкортстанда аюлар популяцияһы артуы күзәтелә дип. Бакһаң, ул Башкортстанда гына түгел икән, бөтен Рәсәйдә шулаймы? Коллегаларыгыз шулай ук билдәләйдер. Шулай ук билдәләйдер. Бик нык арта әлеге вакытта, без бына елда хайваннарның учетын алып барабыз. Бына мәсәл итеп, мин 3 кенә елда алып әйтәләм. Сагыштыру өчен 24 елда 55 булды. 23 елда 55 булды. 67 булды 24 елда 75 баш булды. Безнең биләмәләгенә бына былтырга учет буенча 25 елга учет буенча. Шулай ук ул аюларның ханы нык артуы Шүлгән ташта күрһәтелә. Шүлгән таштың биләмәһе безнекенә караганда бик бәләкәй булса, былтыр улар 70 баш хананылар. Бәләкәй генә бына нитикле арту күзәтелә шулай бит. Әйе. Үсемлектәр дөньяһына килгәндә, унда шулай ук күзәтеләме бына кайһылар төрләре юкка сыга, кайһылары киресенчә тергеҙелә дигән күренеш бармы анда? Күренеш бар. Бик тә күренә. Бына Кызыл китапка индерелгән без орхидея дибез. Шундай бик элек-электән килгән үсемлектәр безнең курсаулыктың әһәмияте, бына курсаулыкта һакланып калды. Ошо бик кирәк һакланган үсемлектәр, йәнлектәр генә түгел, йәнлектәр үзләрен бик һәйбәт тоялар. Безнең курсаулыктың биләмәнең границаларын да беләләр. Улар ситтән керәләр дә
Аларга бында яхшы, яхшы дип карап торалар, курыкмайлар. Шулай ук үсемлекләр дөньясында да шулай. Курсаулыктарның әһәмияте бик зур. Орхидеялар калган курсаулыкта, чөнки бында кеше эшмәкәрлеге юк. Уларның үскән урындары хакланыла. Һәм курсаулыктарның ошо айрым хакланысы биләмәләрнең өлеше югалган төрдәрне тергетүдә, куркыныс янагандарын хаклап алып калуда иң мөһим төп рольдә уйнайдыр. Бына ничек итеп үсемлекләрдә хаклап таратып була. Бына банк семян диләр. Шуларның орлыгын җыеп, үстереп, шуларда ситкә тараталар. Шулай ук иң мөһим эшләрнең бере булып курсаулыктарда һәм айрыса хакланысы биләмәләрдә бында гыйльми тикшеренүләр алып барыла. Бик әһәмиятле ошо төрдәрне өйрәнелә һәм уларны тергеҙеү буйынса, уларны хаклап алып калу буйынса саралар, мероприятиеларга рекомендациялар әҙерләйбеҙ һәм бирәбеҙ. Ошо законодательный проекттарға бирәбеҙ. Шундай төрҙәр бына юғалыу ихтималы янай, ҡурҡынысы янай тип. Юғалыу ҡурҡынысы һәм ошондай мероприятиелар эшләргә кәрәк дип бына ошо эштәр алып барыла һәм дә территорияда уларҙың йәшәгән урындары, үҫкән урындары хаҡланғас, был төрҙәр үҙҙәрен һәйбәт тоталар. Бында тикшеренеү, саралар күрелә, хаҡлана һәм дә ситкә тарала. Был беҙҙең генофондты ситкә таратыу буйынса ҙур эш алып барыла. Гомән Зөлфәт ағатына әйтегеҙ, теге яки был биологик төрҙөң юҡҡа сығыуы, ул нимәгә килтереүе ихтимал? Бер яҡтан уйлаһаң, бәләкәй генә мотор, әлбиттә, орхидеяларҙың мәҫәлән юҡҡа сығыуы, ул ҙур юғалтыумы беҙҙең тәбиғәт өсөн? Тәбиғәт өсөн бына бер генә түрҙең юғалыуы бик ҙур юғалтыу. Ни өсөн? Сөнки бына тәбиғәт ул бер комплекс, йәки бына беҙҙең йортыбыҙҙы күҙ алдына китерәбеҙ. Һәм йорттың нигеҙендә кирбес, бер генә кирбес юғалһа ла, йорт яйлап ул емерлә башлай. Был биологик төрҙәрҙең юғалыуы бына тоже шулай, сөнки бына пищевая цепь тибеҙ, шундай термин бар. Аҙаҡ себендә бер шул септең бер генә сынйыры өҙөлһә лә, шул сынйыр селпәрәмә килеп төшә. Һәм һеҙҙең ғилми хеҙмәткәрҙәрҙең ошо ҙур ҡиммәтле байлығыбыҙҙы, тәбиғәтебеҙҙең байлығын һаҡлауҙа эшегеҙ баһалап бөткөһөҙ ҙур. Һеҙгә был хеҙмәтегеҙгә ҙур рәхмәт дип әйтмәксебеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт дәүләт ҡурсаулығы өлкән ғилми хеҙмәткәре Зөлфиә Абдуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.